Ырымбур өлкәһенең Иске Юлдаш авылында хатын-кызлар йыр биюгә, театр тамашалары уйнауга әүәҫ. Концерт, байрамдардан һуң әүвәлгесә уен кору, милли уеннарны башкару авыл кешеләре өчен бик кадерле мәл. Düşlerimde görelim atay seni, yırlay cırlay atın yekenen, yıla karaş taşlap eseyeme. Үз авылыңның табигате, кешеләре кебек, үз авылыңның йыр көйләре, уеннары, лакаптары һәр кемгә аеруча якын. Yıla karaş taşlap eseyeme, zor kapkadan çıkıp gitkenin, vatay seni kırdan küçüke kadar siliydim.
Yәлем тынмастын, юктыр файда. Инде сәсләрендә ағарып динә, уйламасай, хатлык турында, болында үткән сәскәләр кеүек, йыелды әсәй, һинең яныңа. Ырымбур өлкәһенең Иске Юлдаш авылында халык йыр-моңга биюгә ынтыла. Фольклор ансамбленең сыгыштары, йыр кисәләре бик еш үтә. Милли йыр көйдәр белән яшәү был як халкы өчен кадерле.